Эфирда яңалыклар вакыты студияда Лейсан Галиева, исәнмесез бүгінгі шығарылышының төп темалары. Республикада кон донорлары акциясы игълан етілді. Районыбызның еш спортчылары республикасы рейсы кубогы үшін күрештілер. Татарстанның һәм Россияның халық артисты Әсхар Шакировка бағышланған фильмін дүния күрді. Даими донорлар бір донация генә тукталмыйча меңләгән пациентлар өчен коткаруга әверелүче кешеләрне атыйлар. Андыйларның сонын арттыру максатыннан колабызның кон әзерләү үзәгендә яңа акция башлап җибәрделәр. Аны Татнефть хәйрия фонды да хуплады. Кон һәм аның компонентларын әзерләүдә үзәк белгечләре даими эш алып бара. Ел дәвамында алар үзләренә караган республиканың көньяк-көнчыгыш районнары хастаханәләренә мөһим булган шималны әзерләп озатып тора. Үзәкнең баш табибы Әсхат Мортазин сүзләренә караганда, биредә ел саен 3,5 донор кон тапшыра. Әзерләнгән шимал күләме буенча бу бер донорга уртача алганда 2,5 донация, ягъни кон тапшыру туры килә дигән сүз. Кон һәм аның компонентлары банкын тулыландырып тору өчен донорларны да яңартып торырга кирәк. Республикада игълан ителгән акция әнә шуны максат итә. Мы хотим подбодрить, поблагодарить наших доноров. Вот привезли сувенирчики, разные приятности, чтобы донорам было приятнее делать свое чудесное дело. Акция даими донорлыкка җәлеп итү максатыннан оештырыла. Агымдагы елның көзеннән башлап киләсе елның җәенә кадәр актив донорлар өчен бүләкләр каралган. Аның өчен башта Казанда, Яршалыда яки Әлмәттә кон тапшырырга, экраннарда күрсәтелгән сайтта чарага теркәлү узарга кирәк. Бүгенге акциядә катнашучыларны әлбәттә бүләк кызыксындырмый. Аларның күпчелеге бирегә кемгә дә булса ярдәм итү максатыннан килгән. Для меня подобные акции являются способом подарить этому миру чуточку добра. Идея прийти сюда достаточно спонтанная, и никогда раньше кровь не сдавал. А тут на работе сообщили, что проводится осенняя донорская акция, и прям душа потянула, прям захотелось сдать кровь. Это ведь очень интересно, тем более полезно, и, возможно, кому-нибудь спасет жизнь. Сам я вообще являюсь, так сказать, тоже донором. Я принимал активное участие неоднократно. И сегодня у нас, так как проходит акция, мы в рамках корпоративного комьюнити решили принять участие с коллегами, поддержать, так сказать, всех. Донорларны үзәктә һәр вакыт шатланып каршы алалар, рәхмәт әйтеп озаталар. Биредә тапшырылган һәр миллилитр кон кемнеңдер гомерен саклап калырга сәләтле ди белгечләр. Даими рәвештә кон тапшыру донорлар өчен дә файдалы. Тик моның өчен берничә шарт үтәлү мәҗбүри. Донор булырга җыенган кеше сау сәламәт, аның гәүдә авырлыгы нормадан түбән булмаска тиеш. Кон тапшыру алдыннан берничә көн дөрес тукланырга, җитешле күләмдә сыеклык эшәргә кирәк ди белгечләр. Рәдифә Ногманова, Диана Юдина, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 1 сентябрьдән Әлмәттә прививка кампаниясе башланды. Шәһәрнең барлык медицина учрежденияләре Сови грипп вакцинасы алдылар. Вакцина ясату грипптан саклануның иң нәтиҗәле ысулы ди белгечләр. Гриппка каршы бушлай прививканы теләге булган һәркем ясата ала. Моның өчен яшәү урыны буенча сырхауханәгә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Яшикләве буенча аны 6 айлык балалардан башлап ясарга ярый. Грипп белән авырган бер кеше аның белән бер бүлмәдә булган кешеләрнең 70%-на кадәр зарарларга мөмкин дип кисәтә белгечләр. Риск төркемендә 3 яшькә кадәр балалар, өлкән яшьтәге хроник авырулы кешеләр һәм үз эше белән күп кешеләр белән аралашырга мәҗбүр булган эшчеләр. Профилактические прививки против гриппа проводятся бесплатно по месту жительства населения, в медицинских организациях в рабочее время. Также предприятия, учреждения, организации по территориальности могут обратиться в лечебное учреждение для приглашения прививочной бригады для иммунизации своего работающего контингента. Куркынычсызлык темасын дәвам итәбез. Агымдагы елның 16 октябреннән 26-сына кадәр Әлмәт районында такси оператив профилактик чарасы уза. Ул җиңел машинада пассажирлар йөртүче таксистларның федераль закон таләпләрен бозуны булдырмауга, шулай ук әлеге категориядәге транспортта пассажирларны йөрткәндә юл хәрәкәте куркынычсызлыгы өлкәсендәге төп таләпләрне үтәүгә юнәлдерелгән. Особое внимание госавтоинспекции уделяет законности осуществления перевозок, правомерности осуществления трудовой деятельности иностранными водителями, соблюдению ими миграционного законодательства, а также выполнению требований по проведению предрейсового медицинского осмотра водителей и предрейсового контроля технического состояния автомобилей. Мира спорт сәламәтләндерү комплексында Татарстан Республикасы рейсы кубогына йөзү буенча сайлап алу ярышлары узды. Районның яшь спортчылары 2009-2013 елгы йөзүчеләр республика дәрәҗәсендә чыгыш ясау хокукы өчен көрәштеләр. Ярышларның ничек узуы турында Алсу Нуриева материалында.
Бірінші секундlardan ук көрәшнең җитди булачагы билгеле булды. Бу гаҗәп тә түгел, чөнки Татарстан Республикасы рәисе кубогына йөзү буенча ярышлар беренче тапкыр үткәрелә. В этом году впервые такие соревнования доверили городу Альметьевску. Ну и вообще Кубок Раиса именно в таком формате он будет проводиться, начиная от нас, и я думаю, что будет традиционно. Әлеге ярыш нәтиҗәсендә 18 һәм 19 ноябрьдә узачак ярышның финал этабында Әлмәт районы данын яклаучы команда төзеләчәк. Через месяц будет финал, в котором уже будут участвовать весь Татарстан, скажем так. Сейчас первый этап, он не только у нас проходит, он по всем районам Татарстана, малым городам и так далее. То есть уже по итогам этих соревнований будут формироваться команды. Йөзү белгечләр фикеренчә файдалы һәм куркынычсыз спорт төрләренең берсе. Ул мускулларны, органнарны ныгыта, гомуми сәламәтләндерүгә ярдәм итә. Шуңа күрә соңгы елларда Әлмәттә әлеге спорт төренең популярлашуы гаҗәп түгел. Бүген безнең шәһәрдә эшләүче 12 бассейнда 3000-гә якын бала һәм яшүсмер шөгыльләнә. Белгечләр әйтүенчә, бу 3 елда аларның саны 6 тапкырга арткан. Биредәге ярышта катнашучылар кабат үзләренең сәләтләрен һәм әзерлекләрен күрсәтә алды. Очень сильно готовился к соревнованиям, так как это были отборочные на республиканские соревнования, чтобы уже понять, на каком уровне нужно будет пойти дальше. Җиңүчеләр һәм призерлар программаның һәр төрендә һәм һәр яшь төркемендә билгеләнде. Аларны медальләр һәм дипломнар белән бүләкләделәр. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Лучи Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт йөзүчеләре алтын белән балкый. Казанда 13-14 яшьлек яшүсмер егетләр һәм 11-12 яшьлек кызлар арасында йөзү буенча Татарстан Республикасы беренчелеге узды. Әлмәтле Альберт Гатиятуллин аркада төрле оралыкны йөзеп, 2 бронза, 1 көмеш һәм алтын медаль белән кайта. Кира Дунаева да искиткеч нәтиҗәләр күрсәтә. Колабы спортчысы 50 метрны баттерфляй белән беренче, ирекле стиль белән йөзеп икенче була. 100 метр оралыкны комплексны йөзүдә 3-нче урынны яулый. Колабызда алтын көз дип исемләнгән район беренчелеге узды. Акробатика буенча узган ачык ярышларда Әлмәт, Ознакай, Яршалы, Лениногорск, Стерлетамак, Уфа һәм Октябрьский шәһәрләре спортчылары катнаша. Олимпия резервы спорт мәктәбендә шөгыльләнүчеләр югары әзерлек күрсәтә. 1 пар һәм 3 төркем беренче урыннар яулый. 2 пар һәм 1 төркем икенче була. 1 төркем мактаулы 3нче урынны ала. Ознакайда Россия һәм Татарстанның халык артисты Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты 9нчы дистәсен ваклап килүче шәхесебез Әсхәр Шакировның тормыш юлын чагылдырган «Җылак» дип исемләнгән нәфис фильм күрсәтелде. Әсхәр Шакиров 1940 елның 22 февралендә Ознакай районы Яңа Ташлы Яр авылында туган. Аның бала чагы да, яшьлеге дә авыр елларга туры килә. Язмыш сынауларын кичеп, Мәскәү шәһәрендәге Щепкин исемендәге югары театр училищесын тәмамлаганнан соң Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры труппасына алына. Шул вакыттан бирле Әсхәр Шакировның иҗаты шушы театр белән бәйле. Ознакайлылар белән фильмның режиссеры Алмаз Нургалиев үзе очрашып, фильм буенча фикер алышты. Тагын бер күренекле якташыбыз, безнең горурлыгыбыз, Татарстанның һәм Россия Федерациясының халык артисты, Габдулла Тукай премиясе лауреаты Әсхәр абый Шакиров язмышын «Җылак» дип исемләнгән нәфис фильм аша тәкъдим итте. Фильмны тәкъдир итү кичәсендә район башлыгы Марсель Шайдуллин да катнашып, режиссер Алмаз Нургалиевка рәхмәтен җиткерде. Безнең якташыбыз, безнең горурлыгыбыз Әсхәр абый Шакиров исеменә багышланган шундый фильм чыгаргансыз. Сезгә инде бик зур рәхмәт. Фильмда Әсхәр абый Шакировның бала чагы, яшьлек еллары, әти-әнисе белән бәйле булган тирән хатирәләр урын алган. Әсхәр Шакиров бөтен гомере буе туган тел, туган ил өчен янып яши. Фильмны караганнан соң тамашачы үз фикерен җиткерде. Араларында Татарстанның атказанган артисты Данир Сабиров та бар иде. Şerif'in bir sürü fikirleri var hakkında bu dilimiz yaşasın. Олпат шәхес Әсхәр Шакировның бала вакытлары, тормыш юлы, нинди авырлыклар аша үзенә юл яруы бүгенге яшьләргә, балаларга зур үрнәк булып тора. Ни өчен җылак? Ни өчен җылак? Инде моны Ознакайның һәрбер кешесе беләдер, ни өчен җылак икән әлеге фильмның. Инде һәрберебезгә дә билгеле, Әсхәр абыйның бит халык биргән
қушаматы бар. Ол да бұл сайылақ. Әлгі фильмді ойлағанда да енді есім берек мекен деп түрлі есімдер сойлап қарадық та, онан соң елаққа тоқталып, мен Әзғарабайға барып үндештім. Әзғарабайым айтам, елақ бұсанчық бұла. Болғаш, біздің шабылсын жылақ болса енді алайса дейді, шондан соң енді жылақ болып қалды әлгі фильм. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты Луш Әлмәт телекомпаниясы. Бүгінге шулар еді. Мен Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Булат Усманов. Сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.